Габдулла Тукай 186 лицейнең 7 В сыйныф укучысы Абдрахманова Аделя. Жиктиреп бар ат Казанга туп-туры киттем карап. Шаптыра атларны күчер суккалап та тарткалап. Кич иде. Шатлык белән нурлар шашып ай ялтырый. Искән әкрен җил белән яфрак агачлар калтырый. Һәр тарафтан уй миңа, тик әллә ни җырлый, укый, нәрсәдәндер күселенгән һәм тамам баскан йокы. Бер заман ачсам күзем, бер яп-ят кыр күрәм. Ах, бу нинди аерылу, гомремдә бер тапкыр күрәм. Сау бул инде, хуш, бәхил бул, минем торган җирем. Мин булай шулай итәм дип, төрле уй кырган җирем. Хуш, гомер иткән шәһәр, инде еракта калдыгыз. Ах, таныш йортлар, тамам күздән дә сез югалдыгыз. Эш пуша, яна йөрәк хәсрәт эчендә, уйда мин, ичмасам иптәш тә юк ич, тик икәүбез, уйда мин. Ах, гөнаһым шомлыгы, бу күчере бик тын тагын, җырламыйдыр бер матурның балдагын, я калфагын. Әллә нәрсәм юк кеби, бер нәрсә юк, бер нәрсә ким. Бар да бар, тик юк туганнар. Мин ятим монда, ятим. Монда бар да ят миңа, бу Мингали бик мулла кем? Бик Мөхәммәд, бик Тимер, берсен дә белмим әллә кем. Сездән аерылу туганнар, җайсыз, уңайсыз тору. Бу тору әйтергә мөмкиндер. Кояшсыз, айсыз тору. Шундый уйлар берлә таштай катты китте башларым. Шишмә төсле ихтыярсыз акты китте яшьләрем. Бер тавыш килде колакка. Яңгырады бер заман. Тор шәкерт, җиттек Казанга, алдыбызда бит Казан. Бу тавыш ачты күңелем, шатлыгымнан җан янам. Әйдә күчер чап Казанга. Атларыңны ку, на. Әйтә иртәнге намазга бер матур моңлы азан. И Казан, дәртле Казан, моңлы Казан, нурлы Казан. Мондадыр безнең бабайлар түрләре, пешмаклары. Мондадыр дәртле күңелнең хурлары, оҗмахлары. Мондадыр хикмәт, мәгърифәт һәм монда гыйрфан. Монда нур. Мондадыр минем нечкә билем, җәннәтем һәм монда